Сәлем кызлар, малайлар. Сезне әкият тыңларга чакырам. Бүген нинди әкият сөйлим дисезме? Хәзер мин сезгә табышмаклар әйтәм. Җавабын тапсагыз, әкиятның героен үзегез дә белерсез. Ул өстенә җәй дә, кыш та, энәле күлмәк кия. Шулай да аны әнкәсе йомшагын диеп сөя. Җавабын барыгыз да белдегезме? Кемнәр белмәде, сезгә тагын бер табышмак әйтәм. Энәсе бар, тегә алмый. Инде барыгыз да аңлагансыздыр. Бүген әкият Керпе турында булачак. Керпенең энәләре каян барлыкка килгәнен беләсегез киләме? Бүгенге әкият нәкъ шул турында булачак. Элек Керпе хәзерге кебек шәнешкеле түгел, бәләкәй генә бер бөҗәк булган. Урманда үләннәр белән тукланган, иртәләрен шык тамчысында кыенырга яраткан. Тамчаңа зур, тирән, күл булып тоелган. Шулай бер көнне шыкта коенып ятканда, аның янына бер сыерчык килгән. Бөҗәкне йотмакчы булып авызын ачкан икән, теге аның телен тешләп алган. Сыерчык бик гаҗәпләнгән, чөнки моңарчы аны тешләгәннәре булмаган. Ул бөҗәкне авызына капканда бәйек агач башына менеп утырган. Шулчак көчле җил чыккан. Бөҗәкне очыртып киткән. Оча торгач, Керпе гөлҗимеш куагының шәнешкеләренә эленеп калган. Бөҗәк шәнешкеләрдән ычкыныр өчен шәбәләнә икән. Шәбәләнгән саен гөлҗимешнең энәләре аның тәненә кадала, бөҗәкне кабарта икән. Бер заман бөҗәк гел энә белән капланган һәм Керпегә әйләнгән. Үзенең гел энәдән генә торганын белеп, тагын да кабарынган. Кабарына торгач, энәләре үзенә дә ашап киткән. Гөлҗимешнең шәнешкеләрен үзенә кире аласы килгән. Ләкин Керпе аңа бирмәгән. Нигә бирсен? Хәзер аны бәләкәй генә кош түгел, арыслан да күтәреп алып китә алмаган. Шәнешкеле йомгакка әйләнгән ул хәзер. Гөлҗимешнең үзенә калган энәләре дә бик җитә. Менә шулай, дусларым. Сез дә үзегезнең әкиятләрегезне Шаян ТВ почтасына җибәрегез. Мин аларны барыгызга да сөйләрмен. Бүгенгә шулар. Сау булыгыз.